Бер көнне Хуҗа Насретдин урамда барганда, бер кеше артыннан килде дә буенына яхшы гына ебетте. Шапылт! Хуҗа Насретдин хайран калды. Нәк миңа сугасың. Ә бу кеше мыскыллатып әтәдер. Алла кебем, рәхим итеп афу итегез, мин сезне үнгә кеше белән бутапмын. Хуҗа Насретдин бу кешене ебәргесе киләмәде. Юк инде, нинди афу ит. Адя имеш, минем белән судьяга барабыз, кадига. Киттеләр судьяга. Ә судья суккан кешенең әшнәсе булган. Кади аларны тыңлады да Хуҗа Насретдинга әтәдер. Син дә аның буенына ямпайт. Хуҗа Насретдин риза булмады. Юк имеш, минем ямпайткым киләми. Шуннан соң Кади әтә суккан кешегә. Алай син Хуҗа Насретдинга 10 манит түлә. Теге кеше әтә. Миндә акча юктыр үзем белән. Ә судья анарга күзен кысып әтәдер. Бар эвеңнән акча китер. Әшнәсе вот, качырга булышкысы кили әшнәсенә. Әшнәсе аңгарды, китте дә югалды. Хуҗа Насретдин кетте үзен, озак кетте, файдасыз кетте. Аннан соң судья янына килде дә буенына шапылт берне, яхшы гынаны ябыштырды, пәчнәтте. Кади акаеп сикереп торды да, ә Хуҗа Насретдин әтәдер үзенә. Кадерле Кади хәзрәт, минем эшләрем бик күп, кетәргә вакытым юктыр. Мин үз хакымны алдым хәзер, ә теге бәндә 10 тәңкә китергәч, син анардан шул акчаны алырсың, ярыймы? Хуш, сау бул, Кади хәзрәт.